Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез тотарлар тапшыруын карыйсыз. Киләсе ярты сәгатьтә без сезгә милләттәшләребез тормышында булган кайбер вакыйгаларны җиткерербез. Бездән аерылмагыз. Бүген безнең программада изге айда изге гамәлләр. Мөселман гаиләләренә иншалла беренче аларга иншалла тапшырылачак бу бүләкләр. ТНВ Планета алга. Тагын 2 елдан biz аны Казан ипподромында зур ярышларда да күрә алачакбыз. ТНВ Планета өчен җан атарга килергә дә насыйп булсын. Үз изоляция сәләтләр аша. Сәләт дигән нәрсә кызык нәрсә. Аны бит каядыр кулланасың килә. Аның ниндидер җае чыгып китә. Тапшыру ахырында ТСРга 100 ел сәхифәсе. ТСР югары советы сессиясендә чыгыш ясаучы финанс наркомы Шәрәфиев. Кем? Иктисадчылар эшсезләр санын һәм халыкның матди ягының начараюын исәпләсә, волонтерлар Россия буйлап мохтаҗларга азык-төлек белән булыша. Төмән өлкәсендә эшләүче Бәрәкәт Блага хәйрия фонды изге айда да үз эшен дәвам итә. Төмәннең мөселман гаиләләренә даими рәвештә ярдәм итеп торалар. Кырынкүл авылында яшәүче Гөлнара Янбаева Бәрәкәт Блага фонды бүләкләренә сөенеп туя алмый. Ул аны Рамазан аеның мөгъҗизасы дип саный. Быел мәчеттә ифтарга әзерләнгән ризыклардан сыгылып торган өстәлләр юк. Мохтаҗ кешеләргә ярдәм итәр өчен сәдакалар тартмасы да буш. Шуңа да төмән эшмәкәрләреннән килгән ярдәм бик вакытлы. Потому что есть семьи у нас на попечении мечети, можно сказать. Есть семьи, у которых 8 детей, 9 детей, 1 кормилец. Есть семьи даже, вроде бы они кажутся не нуждающимися, потому что там мама в квартире живет, но ребенок там в тяжелой ситуации лежит там в больнице. Мама осталась без работы. Да многие мужчины остались сейчас без работы. И поэтому это будет огромным подспорьем. Җәмигъ мәчете рәисенең Галимҗан Бекмуллинның үз икътисади статистикасы бар. Көн сайын мәчеткә ярдәм сорап мохтаҗлар килә. Менә шул кешеләргә Бәрәкәт Блага фонды ризыкларны тапшырачак та. Бар, мен үзем дә беләм, менә 4 балалы, 3 балалы мөселман гаиләләренә иншалла беренче аларга иншалла тапшырылачак бу бүләкләр. Инде калганнары без үзебез арасында киңәшеп тагы список белән бу ниләрне таратырбыз иншалла. Һәр вакыт мондый хәллә без кыла торган идек, Корбан бәйрәмнәрендә дә шулай тарата торган идек. Иншалла шул тиешле кешеләргә иншалла бу бүләкләр таратылачак. Ни кызганыч, 130 еллык тарихлы Янбай авылы мәчетенең беренче тапкыр ишекләре ябык. 20нче гасыр башында монда һәрбер мохтаҗга урын табылган. Имам Мирхәмәт Яминов Бәрәкәт Блага фондының Нигъмәтулла Хаҗи Сейдуков һәм Сәүдәгәр Янбаевларның хәйриячелек эшен дәвам итүенә шат. Бәрәкәт Блага төмән хәйрия фонды ел дәвамында ишле, аз керемле гаиләләргә, ятим балаларга ярдәм итеп тора. Бу елга кадәр Рамазан аенда алар һәр даим ифтарлар үткәрде. Быел вазгыять башкача. Бу пакетларыбызны без тапшырабыз мәчетләребезгә. Мәчетләребездә безнеке бик активный апалар, абыйлар ул пакетларны барысына да гаиләләргә җиткереп куялар. Шулай итеп, волонтерлар ярдәмендә мохтаҗларга кирәк яраклар таратылды. Һәм бу соңгысы булмас. Роза Диатуллина, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Без хәзер сезне искиткеч бай тарихлы Шәрәмәт авылына алып барырбыз. Ул Түбән Кама районына керә. Сала документларда тәүге тапкыр 17нче гасырда ук искә алына. Беренче атамасы Богородская. Бу җирлекнең хуҗасы татар морзасы Уркиев була. 18нче гасыр уртасында әлеге җирләрне борынгы рус бояр нәселе Шереметьевлар сатып ала. Авылга яңа исем дә аларга бәйле рәвештә бирелә. Бүген биредә рус татар милләтеннән булган 1254 кеше гомер итә. Искиткеч тырыш, хезмәт сөючән алар. Хәзер моңа үзегез дә инанырсыз. Теманы Гөлия Садыкова дәвам итә. Шәрәмәт авылы. Беренче карашка ук берсеннән-берсе төзек йортлары, зур урамнары, күз явын алырлык сихри табигате белән җәлеп итте. Матур күңелле, тырыш халык яшәгәненә ишарә бу. Тарихта Шәрәмәт халкының җир, күн, тире эшкәртү, атчылык белән шөгыльләнеп танылу тапканы билгеле. Бу традицияләр хәзер дә саклана. Юлы шушы авылда гомер итүче Зәйнуллиннар гаиләсенә. Хуҗа Рифнур Габбас улы атлар тота, ат
татар халкының аерылгысыз бер өлеше. Әтиләр, әниләр, әти инде монда 5 яшьтә мине атка утыртты ул. Шуннан соң уже минем ул кирип калды. Инглиз чабыш аты тукымыннан булган атлар үрчетә ул. Шуңа малкайлар өчен әйләндереп алган мәйданы да зур, 60 гектар. Үз вакытында моны англичаннар китереп чыгарганнар. Араб, анда түркменнәрнең Ахалтинский, аннан соң испанский породалар белән бергә кушып, аларны кушып, шушы английский порода килеп чыккан. Алар постоянно киләнгәннәр чабырга. Киң җир кирәк аларга. Һәрбер атка 1 гектар көтүлек булырга тиеш. Софый, сине дә сөяргә кирәкмени? Атлар белән бәйле юнәлештә 10 ел дәвамында эшли. Башлап җибәргәндә Краснодар өлкәсеннән 6 ат алып кайта. Хәзер алар 31 баш, әле яңадан 6 колын туарга тора. Колыннар аеруча зур игътибар сорый Рифнур Зәйднуллин. Колын алу үзенә күрә бер ничек дип аны даже әйтеп бетерә торган шатлык түгел. Аны күрә сорыйлар, туганнар сорыйлар инде кайчан алар колыннады, ничек колыннады. Бу выведенный порода. Шуңа күрә булар бик туганда бик ни тугалар, зәгыйф тугалар. Беренче 3 көнне гел сакларга кирәк. Беренче 3 сәгатьтә үзен чиртмәсәң, даже үлеп битәргә мөмкин. Шуңа күрә мин аларның кырыйна китмим. Аллага шөкер, соңгы ничә елда бер генә падеж да юк. Бу, конечно, бик әйбәт мисал. Һәр атның паспорты бар. Анда аның әнисе, әтисе кем булуы, туган көне, төсе, җинесе, кушаматы, махсус номерлары билгеләнә. Әлеге паспорт Атчылык бөтен Россия фәнни тикшеренү институты тарафыннан бирелә. Менә Мсаватсила, чисто араб породасы бия. Менә бу икенчесе, монсын бу бик данлыклы линиядан бу. Моның Кейт Кросс әтисе. Моның ниләре племянниклары триумфальный арканы тола бер атлы Франциядә. Менә племянниклары. Менә шушны. Маса Тартария. Тартария бик күрсәтеп алмады. Менә шулай була бит. Шундый сәбәпләр. Бер бокстан чыкканда шунда чыга алмады. Икенчесендә тагын шулай дип, аннан соң монда кайттык инде. Менә хәзер Алла бирсә, икенче кытны көтәбез аннан. Атны яратырга кирәк. Ат сиңа ышанырга тиеш. Аларга сугу, куркыту дигән әйбер булырга тиеш түгел. Ярышларда катнашудан туктагач та атларны иткә җибәрергә кулым бармый. Алар үз үлемнәре белән китәләр, ди Рифнур әфәнде. Чабыш өчен иң кулайы айгыр. Алар бияләргә караганда көч буенча алдарак. 1000 метрны 1 минутта уза торган атлар. Яхшы әзерлекле даими хәрәкәт булганда айгырлар 10 ел чабарга мөмкин. Бияләр 4-5 яшькә кадәр генә. Җылыны ярата торган җанияләре кыш көне 18 градуска кадәр җылытылган ат абзарында яшиләр. Ризыкның да төрле витаминнарга бай булуы шарт. Ул теге әйтелә бит, кемгә нәрсә атка сулы дип. Атка сулы белән генә булмый. Савыш вакытларында алманы үзмибез. Тирәяк теге ташландык бакчаларны бөтенсен мин алмасын җыеп битерәм, наверное. Мин аларны чиләкләп алма ашатам. Алма, кишер аларга. Алларында, конечно, тоз бурга тиеш инде. Акбур постоянно. Растительный май анда, например. Чаба торган вакытларда балап барып бирәм мин анда авыл күкәйләре бирәм. Так что ул сулы белән генә шул сулы белән туры басып торган дип уйлыйм мин. Атларның үз тренерлары бар, Казан ипподромы белән килешү төзегәннәр. Менә бу колынның туганына әле ай ярым гына икән, тагын 2 елдан без аны Казан ипподромында зур ярышларда да күрә алачакбыз. Әлегә колынның исеме дә юк. Без хуҗа белән килештек тә аңа ТНВ Планета дигән исем бирергә уйладык һәм киләчәктә зур ярышларда ТНВ Планета өчен җан атарга килергә дә насыйп булсын. Бүгенге вазгыятькә кадәр атнаның һәр җомга көнендә Казан ипподромында ярышлар уза торган була. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән атчылар җыела. Казанда ипподромда атса, аларның рейтинг бар. Шул рейтинг үсә. Шул рейтинг үскәндә сатып калсаң, жәлләп сатмасаң да торасың. Шул вакытта сатсаң, конечно, син на коне. Әйбәт чапты икән, анда уже предложениеләр килеп төшә инде. Ничек сатасыңмы, күпме сатасың? Казаклар күбрәк алар. Аларда бу ныграк кешеләр куелган бу спорт. Минем, например, бер атны аларга саткан идем. Бір атнадан соң оланда уже 800 мың ақша атты.
Бір айдан соң Toyota Prado отты. Атка бәя чабышкының нәсел линиясына карап куела 200 меңнән башлап. Рифнур абый атлары белән Татарстанда узучы һәр ярышта катнашырга тырыша. Түбәнкама Сабан туенда атлары 3 ел рәттән беренче булып килә. Казан ипподромындагы ярыш нәтиҗәләре буенча 16 беренче һәм бүләкле урыннары бар. Әңгәмәдәшебез Рифнур Зәйнуллин белеме буенча икътисадчы, әлеге шөгыленнән кала Кама аланы депутаты, эшкуар. Безне әти белән әни эштән тәм табарга өйрәттеләр. 6 яшьтән үк колхозда эшләдек ди ул. Гаиләдә 4 бала үсә алар. Әниләре Асия апа да исән-сау. Туган авыллары Түбән Чаллыда гомер итә. Без килгәндә апасы Ләйсия кунакта иде. Шуның хәтле бер-беребезне якын итәбез, чөнки менә бер сүздән аңлыйбыз бер-беребезне. Менә Рифнур абый нинди ирәк ул? Нәрсәсе белән аерылып тора? Беләсезме, Гөлия, ул әйтте бетте. Сүзендә тора торган ир егет. Рифнур абый балаларында да шул сыйфатны булдыруны өстен күрә. Хатыны Гөлназ белән 24 ел бергә. 3 бала, 2 малай, 1 кыз үстерәләр. Кешенең самый начар гадәте вакытны бушка үткәрү. И эшләргә кирәк шулай, чтобы без тебя не могли обойтись. В хорошем смысле за вами должны охотиться демиларга. Чтобы вот такими специалистами были, профессионалями. Хәзер шул вакытта дөнья тиз үзгәрә. Иртәгә өчен бүген эшләргә тырышырга кирәк. Шулай булганда гына була. Иң мөһиме намусыбыз чиста, күңелебез ак булсын ди Рифнур абый. Нәх җырдагы кебек. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Гөлия Садыкова, Татарлар, Түбәнкама районы. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Үз изоляция сәләтләр аша. Сәләт дигән нәрсә кызык нәрсә. Аны бит каядыр кулланасың килә. Аның ниндидер җае чыгып китә. Тапшыру ахырында ТСРга 100 ел сәхифәсе. ТСР югары советы сессиясендә чыгыш ясаучы финанс наркомы Шәрәфиев. Кем ул? Үз изоляциядә утырган вакытта күпләр үзләрен иҗади яктан ачтылар. Әгерҗе шәһәрендә яшәүче Фәния Мөхәммәтшина үз фатирында тынычлык күгәрчене дип исемләнгән рәсемнәр күргәзмәсен булдырган. Рәссамның иҗат җимешләре бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Фәния ханым һәм аның күргәзмәсе турында без сезгә киләсе видеоязмада тәфсилләбрәк сөйләрбез. Бу һәйкәл Болгариядәге Пловдив шәһәрендәге Бунарчик калкулыгында куелган азат итүче рус солдатына куелган һәйкәл. Рәссам Фәния Мөхәммәтшинаның эшләре тормышчан һәм гади булулары белән аерылып торалар. Сәнгатькә ул кичкенәдән гашыйк. Аның эшләре рәссамның нечкә күңелле булуын раслый. Кичкенә чакта ул әкият сюжетлары булды инде, әкияти образлар менә шул Суанасы, Шүрәле һәм башкалар. Үзебез яратып укыган әкиятләргә иллюстрациялар булса, яшь барган саен инде темалар үзгәрә барды, тормышчан булып китте инде. Үз һөнәрендә уңышларга ирешү өчен рәссам һәрвакыт эзләнүдә. Үз шикләнү вакытында да тик утырмый Фәния ханым. Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган әлеге күргәзмәне булдыра. Иң түрдә әтисе, сугыш ветеранының портреты. Ул якын кешесен һәрвакыт горурланып, зур хөрмәт белән искә ала. Әлеге рәсемнәрдә дә ветераннарга әйтәсе килгән зур рәхмәт хисләре яшерелгән төсле. Ак күгәрчен тынычлыкка инде. Һаваларда күпләп очсыннар. Җиребезгә сугыш афәтләре кабатланмас булып тынсыннар. Кичкенә генә иҗат аркылы булса да минем инде җиткезәсе килә. Менә шундый безгә якты матур тормышны бирү өчен безнең ата-бабаларыбыз ничек көрәшкән. Алар шушы матур дөньяны, тыныч күк йөзен безгә ничек иттереп үзләренең кичләрен, үзләрен жәлләмичә безгә якты матур дөнья биргәннәр. Без аларны буыннан-буынга тапшырып барырга тиеш. Күп санлы иҗат җимешләре арасында ТССРның 100 еллыгына багышланган рәсемнәр дә шактый. Тиздән яңа күргәзмә булдырырга тели ул.
Сәләт дигән нәрсә кызык нәрсә. Аны бит каядыр кулланасың килә. Аның ниндидер җае чыгып китә, темасы чыгып китә. Менә бик кирәкле темаларга үзеннән-үзе йөрәк түзми ясарга куша һәм син карандашка тотынасың. Үз шикләнү чаралары тәмамлангач, Фәния Мөхәммәтшинаның эшләре белән теләгән һәркем Әгерҗе шәһәренең мәдәният сараенда таныша алачак. Җиңү килде җирне нурга күмеп, шатлык белән күзне шылатып. Әгерҗе районыннан Нәзир Нугманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Хәзер ТССРның 100 еллыгына багышланган сәхифәбезне тәкъдим итәбез. Сүз уңайыннан 27 май көне республикабызның юбилеен билгеләп үтәчәкбез. Бу көнне күп кенә программалар, махсус чыгарылышлар әзерли. Без дә читтә калмадык. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Халкыбызның яшәешен, республика үсешенең төрле этапларын чагылдырган кино хроника кадрларын карап, үзеңә кирәкле темаларны барлап, өйрәнеп куюың була. Шул кадрлар тагын ниндидер мәсьәлә алдына китереп куя. Күрнекле герой шагыйрь Муса Җәлилнең очраклы рәвештә генә сакланып калган 5 секундлык сюжетын күрсәткәндә бер титр игътибарны җәлеп итте. ТССР югары советы сессиясендә чыгыш ясаучы финанс наркомы Шәрәфиев. Кем ул? Кызыксына башладым. Татар энциклопедиясендә шактый мәгълүмат бирелгән. Шәрәфиев Сәйит Минһаҗ улы Вятка губернасы Алабуга өязенең Псәй авылында 1906 елның гыйнварында туган. 1975 елның гыйнварында вафат булган. Искә төшерик. Бу төбәктә 1918 елның җәендә көзендә гражданнар сугышының кызган чагы. Ondan соң 1919 елның язында Колчак гаскәрләре республиканың көнчыгыш, көньяк-көнчыгыш өязләрен басып алалар. Бар тик 1919 елның июнендә генә бу төбәк Колчак гаскәрләреннән азат ителә. Это было начало разгрома колчаковских орд, которые вышли на реку Вятка, стремясь продолжить свое наступление на Волгу. Но им был путь прегражден. Инде сугыш яуларыннан соң еркінләп сулыш алып яшәргә генә җыенган халыкка моңа кадәр күренмәгән корылык, ачлык газапларын кичерергә туры килә. Менә шундый вакыйгаларны күргән Шәрәфиевләр гаиләсенә дә җиңелләрдән булмагандыр. Әнисе Фатыма, әтисе Минһаҗ тәрбиясендә акыллы, сабыр холыклы Сәйит менә шушы вакыйгаларның барсында күңеленә сеңдереп үскәндер. Белем алып, һөнәргә өйрәнү максатыннан Сәйит Алабуга педтехникумына укырга керә. Ләкин тормыш авырлыгы, ярлылык укуын туктатып эшкә күчәргә мәҗбүр була. Башта Псәй авылы советы секретаре булып эшли. Аннан төрле районнарда финанс буенча шактый тәҗрибә туплап өлгерә. 1936 елда Теләнче Тамак Ворошилов районы башкарма комитеты рәисе була. Ә инде 1937 елда СССР югары советына депутат итеп сайлана. Шул ук елны ТССРның финанс комиссары итеп билгеләнә һәм бу хезмәтне ул 1942 елга кадәр дәвам итә.
1950 елга кадәр халык комиссарлары советы рәисе була. Бийек Ватан сугышы елларында республика алдында торган катлаулы бурычларны тормышка ашыруны оештыручы хөкүмәт эшлекләренең берсе. Ул 2 тапкыр Ленин ордены, Хезмәт Кызыл байрагы ордены, почет белгесе орденнары белән бүләкләнгән. Впереди суровые испытания. Татарский народ, как батыр, встанет в один строй со всеми народами-братьями. Мен 1941 елның июнь айында Тайсыр халык комиссарлары каршында эвакуация буенча совет оештырыла. 1941 елның октябрь айында Казан оборона комитеты төзелә. 1941 елның ноябреннән 1942 елның язына кадәр көнне төнгә ялгап, ару талуны белмичә Казанны саклау корылмалары төзелә. 1942 елның июнь айында Казанда Урта Идел һәм Кама буе ресурсларын оборона ихтыяҗлары өчен туплау буенча комиссия төзелә. 1943 елның июлендә Татарстанның Шүгер һәм Баулы районнарында беренче промышленность дәрәҗәсендә нефть чыгара башлау бурычы куела. Республика халык хуҗалыгының барлык тармакларын хәрби җайга үзгәртеп кургач, Татарстан фронтны сугыш кирәк-яраклары, кораллар белән тәэмин итүче ире арсеналларның берсенә әверелде. Тыл һәм фронтның какшамас бердәмлегенә ирешү өчен кулачлы эшләр башкарыла. Только в первые месяцы войны в Казань, в Чистополь и в другие районы прибыло оборудование 70 заводов и фабрик, около 300 тысяч беженцев. Экономика Татарстана преобразилась, из мирного превратилась в военное. Татарстан стал центром приборостроительной, химической и авиационной промышленности. Бу урында пауза ясыйм. Сәбәбе сугыш елларында тылда бөтен яшәешне үзенә буйсындырган, бөтенесе фронт өчен, бөтенесе җиңү өчен дигән лозунгның мәгънәсен бүгенге көндә, бүгенге заманда, бүгенге буынга нинди сүзләр белән әйтсәң дә төшенерлек булмас, аңларлык булмас. Бар тик менә сугыш елларында бөтен авырлыкны, бөтен газапларны үз җилкәләренә күтәреп, алга куелган бурычларны башкарып чыккан өлкән буын тетрәнеп искә төшереп, ничек кирәү шулай аңлый алыр. Бүгенге менә шулар. Тапшыруыбызны Шәмсия Җиһангирова шигырь юллары белән төгәллибез. Үз телеңне үзең акламасаң, үз телеңне үзең сакламасаң, рәхим шәфкать көтмә язмыштан. Телебезне саклап яшик. Сау булыгыз.